بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Инде Рамадан айы тамамланып килә, көннәр буе Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен гыйбадәтләр кылдык. Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Хәзер без анализ ясыйбыз, бүтән гыйбадәтләрендә без кылып бетердекме җиренә җиткереп. Фитр садакалары турында мин дә сөйләдем. Үткән дәрестә хәзер бүген дә закат турында. Бу ислам диненең төп нигезләренең берсе. Һәм аны дөрес аңларга һәм дөрес үтәргә кирәк. Коранда һәр вакыт килә: намаз укыгыз, закат түләгез. Намаз укыгыз, закат түләгез. Һәм Хуҗра сүрәсендә мисал итеп килә: иманлы кешеләр турында Аллаһ Тәгалә әйтә. Кемнәр алар иманлы кешеләр? Хуҗра сүрәсенең 5-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: Аллаһ иман китергәннәр алар, ышанганнар, иман китергәннәр Аллаһ Тәгаләгә, аның рәсүленә, һәм шуннан соң аларның иманнарында үзләренең ышануларына шик калмаган, һәм алар тырышлык куялар. Тырышлык куялар Аллаһ Тәгалә юлында, үзләре белән һәм үзләренең маллары белән. Чөнки маллар белән тырышлык кую бер карашта гына җиңел. Закат менә мал белән тырышлык куюның бер варианты килеп чыга. Һәм мөһимлеген тагын күрсәтәсе килә. Абу Бакр радиллаһу анһу вакытында ислам динендә кыен вакытлар булган. Ул халифа булганнан соң, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үлгәннән соң, күп кенә кешеләр диндән чыга башлаганнар, закат түләмәй башлаганнар. Һәм ул үзенең холкы йомшак булуга карамастан, бу сорауда катгыйлык күрсәткән. Ул кешеләргә катгый рәвештә кайчан да корал кулланып та аңлаткан, әйтә торган булган безнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер вакытта да закатны намаздан аермый дип, һәм аларны кире кайтарган ислам диненә. Ислам дине төп нигезләрен үтәүгә. Тагын Умар радиллаһу анһуның сүзләрен китерәсе килә. Ул әйтә торган булган: сез карамагыз кешеләрнең калган гыйбадәтләренә. Сез карагыз кешеләргә кайчан сүз кузгатыла динарлар турында. Бу нәрсә дигән сүз закат түләү, садакалар бирү турында әйткәндә, кеше үз-үзен ничек тота. Чөнки безнең иман ул ичке халәтебез, аның тышкы кыяфәте, аның инде гамәлләрдә чагылырга тиеш. Аллаһ Тәгалә кушкан, Аллаһ Тәгалә без ышанабыз икән, Аллаһ Тәгалә кушкан гамәлләрне ышанырга тиеш. Ничек эшләргә тиеш Аллаһ Тәгалә кушкан гамәлләрне? Чөнки ышануның тышкы кыяфәте шундый булырга тиеш. Ышанабыз икән, кушкан закат түләргә, түләмбез икән, безнең иманыбызда ниндидер кимчелек бар. Без шик булмаска тиеш, кушкан икән, эшләргә тиеш уйламыйча. Һәм без монда закат турында мен кыскача гына аңлатып китәсе килә: кем түли, кайчан түли, кемгә түли, нинди рәвештә түли. Күп сорауларга җавап килеп чыга, әгәр дә аслын дөрес аңласак. Күп вакытта кеше әйтә: мин монда түләсе килә, монда түләсәм дөресрәк түгелме дип инде. Закат ул мәҗбүри садака. Ул безгә Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән малда ярлыларның өлеше, фәкыйрьләрнең өлеше. Һәм аны түләргә була Аллаһ Тәгалә кушкан җиргә генә. Һәм аны кушкан Коръән Кәримдә Тәүбә сүрәсенең 60-нчы аятында без аңа күчербез. Кемгә түләргә була? Башка җиргә түләргә ярамый, мәҗбүри садака. Ул вакытта ул закат булып китми. Әгәр дә шу спискә туры килмәсә, кемгә ярый? Бу инде гади садака булып, я ярдәм, я бүләк булып китә. Һәм аңларга кирәк, бу закатны без түләргә тиеш мәҗбүри рәвештә. Менә закат түләгәннән соң, менә бу өлешен түләгәннән соң, безнең малыбыз әйләнә безнең милкебезгә. Аннан соң без кая телибез, шунда түләргә мөмкин. Ул үзе безнең милкебезгә әйләнә. Анча без закатны түләргә тиеш. Һәм ул закат безнең малны паклый, гомумән җәмгыятьтә ул гаделлеккә алып бара торган әйбер. Чөнки бу закатның максаты кыен хәлдә калган кешеләрнең хәлләрен җиңеләйтү, булдыра алган хәтле. Монда сүз килеп чыгарган ничә балыклар төрүчә бирә кешегә. Сынау өчен. Байларга бирә менә. Сезгә бу карый, бирдем мал, сәне кайсы дөрес тотырсызмы, закатыгызны түләрсезме, садакаларыгызны бирерсезме? Бай кешегә җәннәткә керү бик кыен. Ярлы кешеләргә сынау диннән чыгып китмәсләрме? Харам юлга кереп китмәсләрме мал зат? Менә бу шуңа күрә закатны бирүче дә кеше мөселман, һәм закатны түли торган кеше дә мөселман булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләдән куркып, Аллаһ Тәгалә өчен бирүче, һәм Аллаһ Тәгаләдән гаделлегенә шик китерми торган, инде генә кыен хәлләрдә үз Аллаһ Тәгаләдән миңа кашында булса бирер дип ышанучы фәкыйрь һәм мискин кешеләргә инде менә бирелергә тиеш, бирелә. Һәм Аллаһ Тәгалә ул кешеләрне сыный. Сез көтеп торырсызмы Аллаһ Тәгалә тарафыннан сезгә ярдәм килгәнне дип. Икесе дә сынау. Шуңа бу гаделлекне шундый кызык дип инде шундый бер варианты аңлар өчен ул җиңел булмасы да. Чөнки әгәр дә бүтән кешеләр мал тигез булса, ул бит сынау булмый. Һәр кешегә тигез бер булды, ничек чагыштырып караган, кеше ничек үзен бер кеше һәр кешегә бер мал закат бирде, кеше булмасы. Шуңа бер кеше закатны бирә, икенчесе ала.
Zekatını ала. Һәм мына критерийга күчәбез, кем күчә? Закатны кеше я бирүче була, я алучы була. Закат түләүче кеше икән, аңарга закат бирергә ярамый. Ул алырга да тиеш түгел, һәм шуңа закатны биргәндә иң хәерлесе bir әйтеп сорап бирергә. Син закат алучы кешеме юкмы дип. Чөнки ул закат булып китми, хәдис садака я бүләк кенә булып китә, кешенең өстеннән төшми закат. Кем түли? Беренчедән булырга тиеш мөселман кешесе булырга тиеш. Аллаһтан таный, Аллаһтан курка. Чөнки Аллаһтан танымаган кешеләрнең нинди генә гамәлләр эшләсә дә, алар Аллаһ Таала тарафыннан кабул кылынмый. Мөһим түгел. Нинди генә тегендә ярдәмсе, монда ярдәм Аллаһ танымый икән, кыямәт көнендә Аллаһ Таала тарафыннан кабул ителми бу гамәлләр. Башта Аллаһтан таный, Аллаһ Таала ризалыгы өчен бу изгәмәлләр шул вакытта гына ул кабул кылына. Аның мәгънәсе бар. Ирекле булырга тиеш, балык булырга тиеш, үз акылында булырга тиеш. Һәм аның булырга тиеш закат чыгара торган малы. Һәр малдан закат чыгарылмый. Аның бар нисап дигән камил нисап, ниндер размеры. Кешенең көндәлек әйберләре бар, тора торган җире бар, киеме бар, ашарына ризыгы бар, шыкыраллары бар, кирәкле бөтен әйбер бар. Шуннан аның күпмедер малы артык. Акча рәвешендә, алтынмы, көмеш рәвешендә, акциялармы, нәрсәдер бар, малы бар. Һәм ул малның размеры булырга тиеш. Biz indi namaz vaqtında 280 ming deb ел qo'yan kela ol. 85 gram oltin ya bular haqına kelgadir. Zakat sunaganda, zakat nisabı sunaganda olna oltin nisabı 85 gram oltin haqı. Bu kunda 85 gram oltin 280 ming tirasi kelib chiqa. Buna agar shu ortiq mali kishining misol uchun 300 ming, 400 ming, 200 ming tugul. U vaqtda o zakat to'lovchi bo'ladi. Zakat to'lovchi. Onlardan kim ekan? O zakat aluvchiga aylanadi. Zakat aluvchilarga aylanadi. Onun tura turgan jeri bo'lsa da, o'sha rizqi bo'lsa da, mashinasi bo'lsa da, o zakat aluvchi bo'ladi. Mana zakat shu ortiq ham endi 1 yil bo'yi turib, uni saqlanirga tez. 1 yil bilan niyat qildingiz, boshingizga barda zakat to'lay kerak ekan deb, kelasi yilning oyina qadar qaraysiz. Kelasi ayında 300, 350, 400 milyonga minib ketdi. Zakat to'layim degan niyat bo'lsa, Alloh orttirgan mumkin hali malni. Lekin zakat malni orttiruv niyat bilan zakat to'larga kerak tugul. Bu vaqtda orttirmaslik mumkin Alloh taolo. Bizning bularga Alloh taolo rizoligi uchun niyat qildingiz. 1 yil bo'yi mana shu kamil nisab bor kishining. U kelasi oyda misol uchun bu yil bo'ldi 300, kelasi yilda 350. Bu endi hallik kishi sanaladi. Islom dini ko'zagida. Bunda kishi yordam etirga tez bilan kishilarga. Bu endi jamiyatning tiraklari bu kishilar. Ular zakatda ham sadaqat to'larga ham bitan istiqomatlarda qilirga tishib qo'yirtirga tishlar, yoqin terilarni. Ham ko'pmi to'li? Nashu kishi u endi to'li mana bu 280 ming so'mdan tugul. U to'li endi faktik aning ko'pmi bor, fakt bo'yicha kelasi yilning oyida aning bu yil bo'ldi 300 ming, kelasi yilga bo'ldi aning 500 ming sonar uchun olganda 1 million jingilroq bo'lsin, Alloh taolo bergan mumkin andi malında kishiga. Ol to'layında ulaştırgan ki men 1 milyon 1 yıl boyu turmadı deb. Ansana mında aның mına bu nisabı 1 yıl boyu bulgan. To'lay ol niyat qilgandan so'ng deb kelasi yilning oyida 1 milyon bulgan ekan, to'lay shu 1 milyondan 2,5%. Гадилlik турында искә төшәсе килә тагын тапкыр. Bu endi eng гадил налогообложение дөньяга кайда күргәнегез бар 2,5% дигән налогны. Bu endi 1 milyon 2,5% ул 25 мең килеп чыга. Ул endi бик аз. Bu тиешле эше. Кеше артыгын түләргә мөмкин, ансын садака алып китә. Шуңа монда агызыгы тузырга кирәк түгел, бу монда түләргә ярым юкмы? Кушкан җиргә генә түләргә бу инде зур сумма түгел. Тагын бар, бу менә шумалдан түләнә. Алтын икән, алтынны кисеп бирергә мөмкин бер өлешен, көмеш икән, көмештән бер өлешен чыгарып бирергә мөмкин. Түләнә башта сорауга җавап бирергә кирәк. Тагын бар, уңыштан закат ансын аерым дәрес булыр. Ул вакытта күбрәк түләнә уңыштан, бакчада үскән әйберләрдән мисал өчен. Үзүсә икән, сус итмичә аңардан түләнә инде 20дән бер ул 5%. Әгәр дә инде сусы кирсенчә, әгәр сусы үстерәләр икән, аңардан түләнә инде 20дән бер 5%. Әгәр сус итмичә үстерәләр, үзүсә икән, мисал өчен бәрәңге бакчада үзүсә икән, уннан бер 10% түләнә. Әгәр дә барган бакчада хәзинә тапты икән кеше, хан заманнан калган инде алтын кисәкләре, ул вакытта 20% түләнә, ул 5дән бер түләнә инде. Ләкин урамда барганда акча тапсагыз, ул хәзинә булмый, ул аның инде хуҗасын тап, хуҗасына кайтарырга кирәк була. Каян килгән 85 грамм алтын турында сүз, 591 грамм көмеш,
Үз вакытында алай үлчәмәгән аграрнар, элек булган, ул вакытта булган үзе акчалары булмаган, гарәп илендә алар кулланганнар Персия акчасы, ул булган инде динар, һәм кулланганнар дирхем, ул булган Персия акчасы булган дирхем, көмеш акча һәм булган Византия акчасы динар. Динар алтын акча булган, дирхем көмеш акча. Кемнең 20 динары булган, бай кешесен алган, кемнең 200 дирхем булган, шулай бай кешесен алган. Гарәпләрдә ул вакытта 1 динарга 10 дирхем биргәннәр. Хәзерге көндә алай түгел. Хәзерге көндә көмеш күпкә 300-рак килеп чыга. Шуңа фидер садакасының нисабы 22 мең, ул көмеш буенча килеп чыга. Шуңа инде кешенең булган 40-тан 1, 2,5% 40-тан 1. Әгәр дә кешенең 40 динары булган икән, ул инде 1 динарын чыгарып бирә торган булган. Шундый арифметика безнең килеп чыга. Монда менә шушы кеше инде бирергә тиеш була закатын. Һәм аңлатасы килә тагын кыскача гына, гаиләдә 2 кеше бар икән, ир белән хатын торалар икән. Хатын үзе төли инде, ир үзе төли. Ислам шариғатында юк, гаиләдән закат дигән әйбер юк. Әгәр дә инде сайт вакытта өйрәнгән кебек, ихле гарбушка итеп папалам өйрәнгәнбез икән, урталай бүләргә була, 300 мең урталай бүлек, 150 генә кала, ул вакытта ирдә хатында түләми. Мисал өчен 500 икән, 600 булды, мисал өчен санар өчен җиңел булсын, инде 300, ул вакытта икесе дә түли закатны килеп чыга инде. Бу вакытта, шулай түләргә була, ләкин икебездән закат түли, ул инде дөрес булмый. Ират үзе төли, хатын үзе төли. Һәм ислам динендә ул инде гадиллекнең бер мисалы, ислам динендә элек булмаган, исламга кадәр хатын кызның милке булмаган. Ул үзе милек булган, аны үзен бүләк итәргә мөмкин булганнар. Мирас бирә торган булганнар. Һәм менә ислам дине ирешкәч, кешеләр дөньясына хатын кызның инде милеккә хукукы барлыкка килгән. Һәм ул аның үзенең милке була торган булган, һәм ул филмектән түләргә мөмкин һәм тиеш булган закат. Бу бирәкне кем түләргә тиеш? Һәм кемгә түләргә кирәк? Кемгә түләргә кирәк? Түләргә кирәк инде мусулман кешесенә. Мусулман кешесенә, чөнки бу Аллаһ Тәгалә безгә биргән мал, безне аны биргә тиеш Аллаһтан танылган кешегә әлбәттә. Һәм биргә тиеш төп кешеләрнең берсе, ул я фәкыйрь кеше инде аның малы бар, ләкин нисабы тулмый. Менә бу 85 грамм алтын хакына тулып бетми. Тора торган җире бар, машинасы да булырга мөмкин, ләкин кыен яши. Акчасы килә тора, бетә тора, артмый. Фәкыйрь кеше. Бар мискин кеше. Мискиннең бере-бер юк, ул сыранып утыра торган кеше була инде мискин кеше. Тагын бергә бар инде анда списклар Тәүбә сүрәсенең 60-сында китерелә, ләкин бүгенге көндә аларның күбесе кулланылмый. Куллар бездә юк, азат итәргә куллар. Инде күңелләрне, йөрәкләрне йомшарту өчен кабилә башлыкларына бирергә ул бүгенге көндә кулланылмый. Ислам шариғатында бирергә тагын кайда бирергә була, сәбилилләх, Аллаһ юлындагы. Ул инде безнең була мөмкин шәкертләр, мәдрәсә мисал өчен. Ләкин биргәндә әйтергә мәдрәсәгә бу минем закат дип, алар аны кулланырга тиеш, шул шәкертләрне ашату, аларны кайгырту юлында гына. Кулланырга була бурычлы кешеләргә бурычларын кайтарырга, һәм инде кулланырга була юлда калган кешеләрнең кайтырга акчалары беткән кешеләргә кулланырга була. Бүгенге көндә төп инде аңлыйсыздар, фәкыйрьләр һәм мискиннәр турында аларны кайгыртырга безгә кирәк. Һәм кемгә бирергә тырышырга кирәк безгә? Безгә бирергә тырышырга кирәк бу малны якын тирәк кешеләргә. Кайда безгә Аллаһ Тәгалә бирде мөмкинчелек бу малны эшләргә? Без шушы җирдә бу малны кулланырга тиеш, закат торатырга тиеш. Африкада кыен яшиләр. Анда садака итеп бирергә була, закат түләгәннән соң калган малыгызны итеп бирергә мөмкин. Ләкин закатны бирергә кирәк бу төрдә кешеләрдә, бездә фәкыйрьләр җитәрлек кара кирәк. Һәм ул кешеләрне белеп торырга кирәк. Табырга кирәк, алар бит юк түгел безнең. Иң гайрлысы инде якын тирәдә дигәндә туганнарга да бирергә мөмкин. Кайсы туганнарга бирергә мөмкин, кайсыларына ярамый. Балаларга, оныкларга туры җип, аска таба, өскә таба бирергә ярамый. Аларны без буларда кайгыртырга тиеш. Әтиәнигә, әби-бабайга, балаларга, оныкларга ярамый. Аларны без кайгыртырга тиеш булай да. Закат белән түгел. Инде абый, сеңелләр һәм китә двоюродныйлар, өскә аска, тетя, дядя, племянниклар, алар инде китә безнең, аларга ярый һәм хәерле дә. Безнең туганнар тәкәббүр горур булган мөмкин. Алар мин фәкыйрь, гафитас, инде фәкыйрь дип әйтсәң, күңел төшергә мөмкин. Ул вакытта шәригать күзлегеннән рөхсәт ителә бүләк итеп бирергә. Менә саны түгел билгелегез, ул фәкыйрь кешегә белдегез, ләкин саңарга күңел төшәсен икән белсәгез, менә саңа бүләк дип күңелегездә булды ният закат, ләкин кычкы кыяфәте була инде.
Бүләк шунда туганнарга биргә. Менә үзеңнең тирәдәге якын кешеләрне кайгыртып тору, аларга закат түләү, садака бирү, ул ислам диненең нигезе. Без кайгыртырга тиеш үзебезнең кырдагы кешеләрне. Закатның төп шарты булып тора ният. Ният айыра гади садаканы закаттан. Закатны без ният булырга дип закат итеп бирергә. Шушы кешегә закат итеп бирәм дип. Шул вакытта аны закат булып китә. Урын табып. Һәм без карады кемгә түләргә була, кемгә түләргә була. Тагын бер шундый бар бурычы бар икән кеше, бурычка әгәр дә бурычы бар икән, бурычтан да бурыч калган кеше түләми. Например, алды 300 мең бурыч. Ул түләми. Бурычтан чөнки ул аның акчасын туланып кайтарырга тиеш. Һәм бурычка биргән кеше түләми. Чөнки белми кайтамы әле юкмы ул бурыч. Икесе түләми килеп чыга. Тагын шуны сорап килеп чыга, мисалы квартира алып куйды кеше. Балаларына, онукларына алып куйды. Бу вакытта түләми. 3 миллионга например алды түләми, туктатылып торган мал була. Уларны кайчан сата? Уларны сатканда 5 миллионга сатса, 5 миллионнан түли, 2 миллионга хак үзгәреп тора бит. 2 миллионга сатса 2 миллион түли. Алган хакына түгел инде. Шул вакытта саткандыктан сатуга түләп, саткач инде түләп куя. Арендага бирә икән, уларның доходысына, шул доходыннан закат түләячәк. Законны. Арендага бирә икән, бу квартираны аларга килә икән, ул инде аның доходысына шул вакытта биреп торырга тиеш. Монда тагын бер сорау килеп чыга. Монда кем әгәр дә предпринимательский эш белән шөгыльләнә, предприниматель инде сәүдәгәр дип әйтик инде. Ул вакытта анда агызы күп килеп чыга, дөрес аңлама килеп чыга. Кыскача гына әйтәсе килә, обороттан түләнми закат, ул дөрес аңлама килеп чыга. Түли, кайчан нәрсәдән түли? Аның менә товарына сатык бар икән 1 миллион, һәм аның булырга 1 миллион бар. Һәм оборотта йөрде аның 1 ел үтте, тагын 200 мең заработал. Шул 1 миллион учетный хактан һәм оборотта йөрде һәм 200 мең акча эшләде. Ул моның оборотный капиталы. Менә шул оборотный капиталдан ул инде елга бер тапкыр түли 2,5%. Менә бу инде гадел дә була, дөрес дә була. Кемдер аңламаган, аны инде язырга була. Мәчеттә мин күздән башка дәрс сорап алам, килергә мөмкин, сорарга мөмкин. Ул четерекле мәсьәлә. Обороттан түгел, елга бер тапкыр оборот ясый икән, обороттан килеп чыга. Ләкин күп тапкыр оборот ясый икән, оборотный капиталдан түли килеп чыга инде 2,5%. Бу бик четерекле мәсьәләләрнең берсе. Шуңа аны дөрес аңларга кирәк, дөрес кулланырга кирәк. Шул вакытта булай инде гаделлек. Һәм инде ул түләргә тиеш. Менә бу налогларын түләгәннән соң, кайчан да сорау килеп чыга, налог бу дәүләттә яшибез икән, бу безнең договор бу дәүләт белән. Без аны түләргә тиеш. Шул налогларын түләгәннән соң күпме кала? Менә шул инде аның доходы санала. Товарный остаток плюс аның доходы, оборотный капитал килеп чыга, шуңардан инде 2,5% түли. Шул түләгәннән соң кешенең үзенең милкенә әйләнә бу. Үзенең милкенә садаканы инде кайта түли, шунда бирә. Түләргә мәчет вакыт әйтәләр. Мин закатны бирәсе килә, мәчет төзүшенә ничек ярамый дип. Чөнки ул ярларның өлеше. Аларны сорамыйча, аларның акчаларын тоттык та бирдек мәчеткә. Аларга бирсәк, алар аны бәлки тутырлар үзләренә ашарларына. Шуңа инде садака белән закатны бутарга кирәк. Закатны бирергә мөмкин билгеле генә җирләргә. Калган малны тутырга була, садака рәвешендә калган малдан, калган үзенең милкеннән кеше мәчет төзүшенә бирергә мөмкин. Картлар йортына бирергә мөмкин дә, кирәк тә, балалар йортына бирергә мөмкин, монда да бирергә мөмкин. Менә бу гаделлекнең бер әйбере. Ләкин закатны ул түләргә тиеш кушылган җирләргә генә. Төп инде аның урыны фәкыйрьләргә һәм ятимнәргә аларның хәлләрен җиңеләтү йөзеннән артырып бирергә мөмкин. Менә бу кыскача гына дәрестә минем аңлатасы килгән ислам диненең нинди гаделлеккә таба омтылуын үз вакытында булган иң гадел җәмгыятьләрнең берсе булган. Һәм без аны кире кайтарырга тырышырга тиеш. Без үзебезнең ислам диненең өстенлеген аңларга тиеш, кулланырга тиеш. Biz аны рекламировать итәргә тиеш, аңлатырга кирәк. Һәм аңлатырга шушы мисалларда, закат мисалында, садака мисалында һәм калган мисалларда без аңлатырга кирәк, хатын-кызларның хәлләре турында. Шушы мисалларда biz аңлатырга тиеш ислам диненең иң гадел дин икәнлегенә. Инде шуның белән дәрес тәмам. Аллаһ Тәала безгә мөмкинчелек бирсен, шу алган белемнәребез белән дөрес рәвештә закатлар түләргә, калган закат түләгәннән калган малыбыз белән, милкебез белән күп җирләргә садакалар бирергә, бу дөньяда гаделлек урнаштырырга. Чөнки бүгенге көндә менә без күрәп, афат бу дөньяда безнең килеп җитте. Гаделлек юк дөньяда, гаделлек юк. Гаделлек булса, ул үзеннән үзе Аллаһ Тәала күрүче бит. Бу кадәр гаделсезлек булган дөньяга Аллаһ Тәала җибәрә, үзенең сынауларын җибәрә. Әгәр дә дөньяда безнең тырышлыгыбыз белән гаделлек урнашса,
Allah Teala bizni qutqarır şu gadaktan. Allah Teala qılgan ibadətlərimizni qəbul qılsın. Allah Teala tutqan rozalarımızı qəbul qılsın. Həmin də Allah Teala bizim urnlarımızı cənnətə qılsın. Assalamu alaykum və rahmetullah və barakatuh.